Кескөл сәлем барлық ТНТВ телеканалын қараушы дуслар. Өзімнің репортажымны топ-клип деп есімленген клиплар ярышынан алып барам. Бердегі клиплар сіздің SMS һәм интернет аша алынған тавышлар нәтижесінде кескін күрәш алып бара. 10 басқыш, 10 клип. Бір клип белән қошлашу, бір яңа клипны қаршы алу тантанасы. Барысы да топ-клип программасында. Ұзатабыз. Кемні? Қая? Нумғайын яңа үрләр яулауғадыр. Ләкин біздің хит-параттан тұр. Гүлнар Шакированың мәхәббәтсіз булмый дөньяда клибы бу атнада иң аз тавыш жиған булып чыкты. Шуңа күрә кулъяулык булгап, зур уңышлар теләп, Гөлназны озатып калабыз. Бүген исә күрәшкә яңа бер клип кушыла. Аның исеме "Әгәр мине бик сагынсаң". Башкаручысына килгәндә, ул Франциягә, төгәлрәк әйтсәк, аның башкаласы Парижга барырга ярата. Һәм нәкъ менә шунда аның инде 3 клибы төшерелгән. Миңа анда романтик атмосфера ошый ди ул. Эйфель манарасы, Пантеон, Версаль, Елисей кырлары. Эх, Париж! Гафу итегез, хыялланып алдым. Бергәләп Парижга барып кайтыйк. Әлбәттә инде Ландыш Нигъмәтҗановны да алырга кирәк. Чөнки ул бу шәһәрне яхшы белә. Әгәр мине бик сагынсаң, яннарыңда мине булмасамы син, юксыныма. Безне бәйләүче хисләр бар, синне сөюче, мин барыны һич онытма. Сөюем син минем, яшәвем син минем, язларга төренгән бар дөньям. Yazlarga türengen бар dünyam seni mine yıllarda gözlerim min seni izlermen ömrüm boyuna zarıgıp küteremen.
Екінші атнареттен 9-ші орында отырушы Руслан Трапезников яңа клибіні Қазанның 51-ші штат клубында узған атнада презентация ясаған. Кіші көп жиылды, рәхәтләнеп көңіл аштық, бейедік, жырладық, ашап іштік, қысқасы бик көңілі ял иттік дейіп сөйлей Руслан өзі. Менә шул ял иту бәлки келіші бітмәгәндір дә. Чөнки қоя кетті мәхәббәтен клибі түшіп қалудан бір адымда ғана қалды. Бар кешедә кызганайды, икебез очрашканда. Еламадык та, белмәдек тә юлыбыз айрылганда. Кая китте Профессор Венера ханым Ганиеваның төп эше укыту булса да, вакыт-вакыт анда сәхнәгә ностальгия уяна. Шул сагынуларны басу өчен һәм тамашачы белән якыннан аралашу өчен ул шәкертләрен тияп 5-6 көнгә гастрольгә чыгып керә. Шулай итеп шәкертләре дә янда булгач, укыту процессы эзелми дигән сүз. Ә менә бу көннәрдә әле Башкортстан якларында Йолдызлар фабрикасы проекты белән йөриләр икән. Безнең программаны Башкортстанда караучылар, Венера Ганиеваны күрсәгез, сәлам әйтегез һәм ачык йөз сый-хөрмәт күрсәтергә онытмагыз. Ә моның өчен без сезгә аның клибын күрсәтәбез.
Ирек Галиевның «Мен күтәрмен сені» клибін түсірер алдыннан сценарий бойынша клипта түсірге тиеш болған қыз кияуге шығып Кипрға ял итәргә китә. Аның кайтканын көтәргә режиссерның вакыты булмаган. Нәтиҗәдә мәхәббәт ролен уйнаучы Гүзәл Зат роле вакантлы кала. Шул көннәрдә ирекләргә режиссер килеп, өстәл артында озак кына сөйләшеп утыралар. Ирекнең тормыш иптәше Надия үзләрен эшпишмаклар белән сыйлый. Бер заман режиссер әфәнде Ирек, "Ә бит синең хатының бик шибәр, эффектлы" дип сүз башлый. Ул клиптагы рольгә бик яхшы туры килер иде ди. Ә Надия исә шундук баш тарта. Мин бит инде публика кешесе түгел ди. Ирек аны озак кына күндерергә тели. Ахыр чиктә Надия, "Ну ярар, әгәр Зәркан кибетеннән алтын беләзек алып бирсәң, мин риза" дип җавап кайтара. Ирек шулай эшли дә, кыйбат сынып тормый, бара да хатынының теләген үти. Надия, дөрес эшләгәнсез. Бушка клипта төшеп булмас бит инде. Кызык. Ә бу клип беренчелеккә менсә, хатыны нәрсә сорар микән? Көтәрмен сені гомрем буе, килмәсә дә синнән хат хәбәр. Сагнуларым сыймый дәрьяларга, ник юксына микән бу кадәр. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәрендә жар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Көн дип төн дип тормам мин көтәрмен, көчләр алып йөрәк җылыннан. Тыным белән әртеп тәрәз бозын, күзем алмый кайтыр юлыңнан. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәрендә жар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Син миңа тоям синең дә бит, гөл тартыла миңа бар хисең. Һәр ел, һәр көн саен миңа таба берәр генә адым яса син. Мин көтәрмен сине, көтә туктаганчы сәгать телләре, көтүләрдән инде өмет үзеп куелганчы күңелем гөлләре. Мин көтәрмен сине, иңнәрендә жар канатларым талганчы, өмет учагында соңгы күмер янып бетеп көлегә калганчы. Янып бетеп көлегә калганчы. Көлегә калганчы. Менә бу ичмасам популярлык. Гүзәл Уразованың шәп җырчы икәнен белә идем. Ләкин менә шөпшен фанатларының шул кадәр күп булуын күргәч, бераз гаҗәпләндем. Моңа ачык дәлил ВКонтакте сайтында. Анда Гүзәл Уразованың Айрым һәм Илдар Хәкимов белән уртак булган төркемнәренең саны шутсыз. Шуларның берсендә концерт графигына күз төште. Ноябрь аенда гына да
концертлары булмаган көннәре 1-2-3 көне. Калган көннәрдә көн сайын төрле шәһәрләрдә концерт тамаша куячаклар дигән сүз. Интернетта төркемнәре яхшы эшли. Шундагы барлык Гүзәл Уразовның җырларын яратучылар бөтенесе безнең хит-парадта аның клибы өчен тавыш та бирә башласа, аңа тиңнәр булыр микән? Әлегә узган атнаның премьерасы 6-нчы урында. Бүген Ирка белән Венер Салимов бер баскыч искә атладылар. Венер дигәннән аның яңа чыгачак тәүге альбомында Кырындым дигән җыр булачак. Венер булай да сакал-мыек уңышы үстереп йөрми бит инде диючеләргә аңлатма бирергә кирәкдер дип саныйм. Кырындым җыры ул Венерның туган авылы турында. Авылның исеме Кырынды. Венер сүзләренә караганда бик матур авыл. Шулай итеп Кырынды авылы киен тыңлыйсы бар әле. Әлбәттә инде альбомы дөнья күргәч. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни güzel хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр гомерең һич ялгыз.
Hürmetle başıyım, karşıma min kilem, böyle gitem şuşu güllerini. Şad bulsun küngelin, atsın güzel dağlar, yemletip bileşek günlerini. Rahmet gene diyem, yılmayam hem kilem, tarmaşlarını güller itik biz. Yaşayan da jurlap, birge gülüp oynap, biktiyiz kilmez bizge mağla kız. Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Alınıp alalar, yeşillik yeşillik, yanlar artık bu dertli jırlarını. Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Alınıp alalar, yeşillik yeşillik, yanlar artık bu dertli jırlarını. Güzellik, matırlık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkçı dostlarını. Alınır, alalar, kişilik kişilik, yangar artık bu dertli jırlarını. Yangar artık bu dertli jırlarını. Эльмира Нәгимованың әни булганын сез инде беләсез. Хәзер ул көне теле бала белән генә, күңелле мәшәкатьләр белән яшиләр. Улларына Камил дип исем кушканнар. Кемгә ошаганын әлегә әйтә алмыйлар. Кайвакыт миңа да, Русланга да ошап китә дип шатланып сөйли яшәни. Ә бүген Алтын бөртегем клибы 4-нче урында.
Мен сиңа кире қойдым, сен көңілім сандығында. Менің алтын бір тігін, бақыт нұрлары тарала. Бір серпілсең кірпігін, бақыт нұрлары тарала. Бір серпілсең кірпігін, бір серпілсең. Лилия Муллыгалиеваның үйдә репетитор икәнен белә идегезме әле? Ул мәктәп программасын яхшы белә. Аңа еш кына мәктәптән тыш шөгыльләнергә мөрәҗәгать итәләр. Һәм ул бик теләп өстәмә рәвештә дәресләр бирә. Ләкин бөтен кешегә дә түгел шул. Бары тик үзенең балаларына гына. Менә шулай. Җырлап кына бала үстереп булмый бит инде. Аларны укытырга да кирәк. Ә аның без бит авыл кызлары клибына килгәндә, сезнең ярдәм белән ул 3нче урында. Сәлам. Телне динне онытмыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч пишмак бәлешеп пешереп, икиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчын, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыйырында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Элгир егетләр ярый итә, чибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары. Гөрләп балкып кына турсын татарның авыллары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары.
Хәзер спорт яңалыклары. Рәсәй биатлончысы призлы өчлеккә эләкте. Түгәлрәк әйтсәк, көмеш медаль алган немец спортсменына. Бу шаяру биатлонда күптәннән яши. Безнең көмеш медаль ияләре бер юлы икәү. Алар игезәк кызлар Рамилә белән Рәзилә Батыровалар. Инде икенче атна рәттән аларның бар ул клиплары әлеге дә баягы икенче баскычны үз итте. Хөрмәтле Рәсәй җыелма командасы тренерлары. Бәлки бу ике кызга шаңлы биреп карагадыр. Стабильлек аларда бар, өстәвенә аларның тавышлар юллаучы шаңлы тарлары күп. Шуларга гына өйрәтерсез инде. Вакытлар узса бик кыен булса да, йөрәк түрендә бит урының. Күкләргә күтәргән, өметкә тәргән, син бит моңа сөю җырамына. Газаплар да сынмас, мәңге яз иленә чакырган. Аның тылсымыннан, сөюнең нурыннан, тормыш күкләре без яктырган. Юк һәм юк дисәң дә, барбыз шуңа риза, кичерешләр тулы бер дөнья. Язмышта, салышта, дөрестә, ялгышта, шуңа икән барсы да сыя. Юк һәм юк дисәң дә, утыңа кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул яшьле күзләрдә һәм назлы сүзләрдә, бер-береңә булган мөнәсәбәт, бер-береңә булган мөнәсәбәт. Бу атнада да Оксананың җанатарлары иң тырышлары булдылар. Ике атна элек кенә хит-парадка кушылган клипны
Алар инде 2-нче атнарәттән беренчелеккә чыгардылар. Әмма Оксананың югары баскычта булуының сире бу гына түгел икән. Хәзер ул сирне сезгә дә ачам. Оксаналарның инде бер атнадан артык өйләрендә лифтлар эшләми. Шуңа күрә ул көн сайын чәяү менеп, чәяү төшү күнегүләре ясый. Менә шушы актив тренировкалар аңа безнең ярышта җиңергә ярдәм итәдер дә инде. Актив Оксана беренче урын. Жаным йылаганга тезләндем дә, мин күкләрдән сине сорадым. Күк йөзеннән якты йолдыз очты, син киләсең диеп юрадым. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Юрауларым бушка китмәделәр, йолдыз кебек килдең яктырып, сөю газапларын сагышын юып, сөенечләремне арттырып. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырмын йөрәк талган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Ярсулардан шашкан хисне тыйып, йомшак нурлар сиптең яныма. Шифа булып кирдең күңелемә, дәва булып тамдың җаныма. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырмын йөрәк талган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырмын йөрәк талган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Бары сиңа гына табынырмын, күкләр безне үзенә алган өчен. Шулай итеп бүгенгә топ-клип хит парадын тәмамлап торабыз, дуслар. Клиплар ярышында катнашкан клиплар һәм җырчылар өчен сездән тавышлар көтеп калабыз. Активрак булыгыз. Аларның җиңүе һәм хәтта хит парадта калуы, калмавы барысы да сездән тора.
Шуңа күрә сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышлар юллагыз. SMS тавышлары күпкә файдалырак. Шуңа күрә күбрәк SMS тавышлар җибәрегез. Чөнки тагын бер кабат исегезгә төшерәм, бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндезге сәгать 12дә туктатыла. Сез дә тавыш биреп яраткан клипларыгызга, яраткан җырчыларыгызга җиңәргә ярдәм итегез. Бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән сау буллашам. Исән сау булыгыз.